Шатлыклы язгы сәламнәр юллыйм мин сезгә сер итеп кенә тапшыруның алып баручысы Роза Хайруллина. Хөрмәтле дуслар, Яшьләр сарае үзенең матур концертлары белән көн саен дисәк тә гөрләп тора. Бүген 22 март җомга көн. Һәм инде яраткан җырчыбыз, легендар актер, бөек шәхес, Татарстанның, Башкортстанның һәм Рәсәйнең халык артисты Фидан абый Гафаровның концертында без бүген дуслар. Аның белән татлы әңгәмә, сәхнә артында кызыклы мизгелләр, бары тик сезнең өчен без әзерләргә керештек дуслар. Шуның өчен Туган тел телеканалы сер итеп кенә тапшыру һәм мин Роза Хайруллина белән һәрдаим бергә булыгыз. Дуслар, бу инде безнең Яшьләр сараеның залына ишек. Әле анда бик кызу репетициялар бара. Әйдәгез бергәләп, гадәттәгечә матур репетиция мизгелләрен бергәләп карап китик дуслар. Башкортстанның, Татарстанның һәм Русиянең халык артисты. Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты. Салават Юлаев ордены кавалеры Фидан Гафаров. Her günden aziz eseri var, otağı var, dayanır keşer. Фидан абый, хәерле кичләр, саумысыз. Ничек сезнең хәлләрегез бүген? Әйбәт, искитмәле. Көч бар. Көч бар, энергия бар, димәк. Фидан абый, исегездәме, шутлап бардыгызмы? Ничәнче концертыгызны куясыз менә? Бик күп сутлаганым юк. Ничә ел сәхнәдәсез гомумән? Гомумән 56 ел. 56 ел. Шушы сәхнәдә халык тамашачысының мәхәббәтен яулап, шушыны саклап калу серләре нәрсәдә икән Фидан абый? Ул не, гомер буе менә үзеңне яшь тотуда, үзеңне хаклауда, үзеңне карауда, ул гаиләннән дә килә. Гаиләләр бик әйбәт минем, тормыш иптәшем бик әйбәт, балалар әйбәт. Гомумән шулардан да бик не. Тик бик теге тормыштың неенә, мәшәкатьләренә инеп китәргә тырышмыйм мин. Мин үземне һәр вакытта яшь тоям, чөнки координация әйбәт миндә, бер йөр авыртмай, Аллага шөкер, память әйбәт. Вот, Аллага шөкер. Менә шулардыр инде. Һәм шушындый булып калуның төп сере ул һәр нәрсәгә позитив карау, шулаймы? Позитив карау, дөрес әйтәсез. Сез яшьтән үк шундый кеше булдыгызмы? Мин яшьтән үк түгел, яшьтән бик нервный яшьтә. Нинди хәл, бәлки сезнең тормышыгызда нинди вакыйга сезне һәр нәрсәгә шулай позитив карашлы булырга өйрәтте икән? Тормышта күп белү, күп күрү, кешеләр белән күп аралашу, сагыштыру, тормышта насарды, яхшыны сагыштыру. Менә шуларда уйлагандан һуң, менә үземә багажга йыйгандан һуң, бер вакытта ла нигә насар карарга ярамый, позитив карарга кирәк икәнлектән аңланым. Фидан абый, менә бүген концертка кагылып китсәк, кемнәр була бүген сезнең концертта һәм ул нинди тема? Моны килгән кешеләр үзләре, тема Башкортстанның 100 еллыгына багышланган. Һәм үзебезнең гомер мәңге югалмас, мәңге битмәс дип әйтә килә инде, ябай тел белән әйткәндә, мәхәббәт турында. Мәхәббәт, язлар, мәхәббәт. Әле Фидан абый икенче елларга сезнең концертларны көтергәме, әллә инде бу ничек көтергә кирәк? Көтергә кирәк. Димәк, әле сез киләсе елларда ала бирсә үзегезнең концертларыгыз ва тамашачыларны куандырырга әзерсез. Әлбәттә, дөрмен. Фидан абый, супер! Hayırlar büyükteki şöyle yalan var, üstüne basar. Хәерле сәгатьтә дуслар, Туган тел телеканалының сер итеп тапшыру тамашачыларын. Үзегез күреп киткәнсездер инде. Сер итеп тапшыруы бүген легендар җырчыбыз, яраткан үзебезнең бөек шәхесебез Фидан абый Гафаровның концертында. Шуның өчен дуслар, һәр вакыт сер итеп тапшыру бергә булыгыз һәм экраннар арасыннан китмәгез. Сәхнәгә Айгөл Абдуллина. Секунды-то будут, Аня, куда мы никуда его не денем. Как говорят, Ильгиз. Ильгиз. Как Айгуль делал, сразу пускаем. Дуслар, сәхнәдә дә концерт башланырга әзерлек 1000% дип әйтерлек була.
Менә сәхнәдә беренче инструмент күрүгезчә ул баян, ул әзер. Кая икән моның музыканты баянчыбыз безнең кая икән баянчыбыз? Кая икән сез? Хәерле кичләр саумысыз? Исемегез, фамилиягыз? Хакимов Рамис. Рамис. Кайда эшлисез, Рамис? Театрдадыр инде, әйме? Театрда эшләйм, Мәҗит Гафари исемендәге Башкорт академия драма театрында. Һәм Фидан абый сезне шундый зур ышаныч белдертеп, үзенең концертына баянчы булып чакырды, шулаймы? Шулай. Фидан абый турында нәрсә әйтергез бүгін? Нинди кеше ул? Усалмы? Бик талапсан, бик профессиональ. Кычкырып та дәшкәләде бугай репетиция вакытында куркасызмы? Әзрәк булып кала инде. Ни өчен менә ул кызып китә? Сәбәпләре нәрсәдә менә? Нәрсә аңа ошамый? Гомумән бу тормышта. Ну, характер микән белмим. Аны дөресен әйтеп булмый, наверное, точно. Фидан абый, күп кенә концертларыгызда үзегездән дә шундый сүзләр ишетергә туры килде, әйме? Заманында сезнең арттан бик күп шибәр кызлар, ай йөргәннәр. Менә шушыңа сезнең хатыныгыз, тормыш иптәшегез ничек карый иде? Тормыш иптәшем бик әйбәт карый иде. Көнләшми идеме? Юк, көнләшми иде, чөнки көнләшү нәмә ул? Көнләшү начар гадәт дип уйлыйм мин, чөнки минем хатыным булай дип әйтәдер. Әлдә әйтә ул. Әгәр дә хатын кызлар яратмаган артист, ул инде артист була ди. Әгәр дә хатын кыз яратмай икән, нигә мин яратырга тиеш ди. Ул шулай дип әйтә. Шундай матур сүзләр әйтә ул. Менә Фидан абый, әйтергә кирәк, Нурия апа Ирсаева белән сез озак итеп иҗат иттегез һәм имеш-мимешләр бик күп йөрде. Сезнең арада шундый саф, көчле мәхәббәт тә бар диделәр. Моның турында үзегез нәрсә әйтергез? Мәхәббәт ул безнең сәхнә мәхәббәте генә бит. Тормышта без как туганнар күк яшәйбез инде. Туганнар күк, менә бер туганнар. Гастрольләрдә Фәридә, минем хатын элек гастрольләрдә йөргәндә, Фәридә апагыз ул безнең театрда 22 ел эшләде. Грим саха мөдире булып, шул вакытларда минем белән гастрольләргә чыгып киткән вакытларда, нигә квартираларга бергә төшәдек. Нурия Ирсаева, Фәридә апагыз һәм мин. Һәм әйтергә кирәк, сез бит әле Фидан абый яшь әти иде. Кызыгызның исеме? Самира. Ике ул тәрбияләп, һәм менә кыз бала тәрбияләү, бу сезнең өчен тормышның көтелмәгән бәхете булдымы, сынавы булдымы, ничек кабул итәсез? Бу сынау да дип әйтергә мөмкин, бәхет тә дип әйтергә мөмкин, чөнки ул кыз бала, бигрәк тә кыз бала, ул туган икән, үзенең бәхете белән туа, үзенең ризыгы белән туа, шуңа инде аны мин ташлап китмәдем, үземнең фамилияны бирдем мин аңа. Укытабыз, аны спорт белән шөгыльләнә, беренче урынлыкларны ала, җыр белән фигурный катаниеда бик матур иттереп менә әле үсеп килә. Бик матур бии, минең юбилейда да бик матур итеп шигырь сөйләде ул. Даже артистлар сөйли алмый, аның күк бик исләре китеп, мөкиппән китеп карадылар инде аны. Димәк, сезнең талантлы, сәләтле якларыгыз аңа күчкән дип әйтә аласыз. Әллә күчкән, әллә шулай, менә туган инде шулай, сәләтле булып туган. Ул аны репетиция үткәрмәс аның белән, ул үзе белә. Ул сине өйрәтергә, может инде, үзе менә шулай туган инде, менә шулай белеп туган. Менә Фидан абый, сезгә ничә яшь иде ул кыз бала дөньяга килгәндә? 60 яшьтә яшәти булдыгыз. Аның әнисе белән бүгенге көндә нинди мөнәсәбәтләр сезнең? Әнисе белән безнең эш буенча гына. Сезнең гаиләгез аның туын ничек кабул итте? Минем гаиләм әйбәт кабул итте. Фәридә аңлады, дөньяга туган икән, әни баланы ташлап китәргә диде. Карайык бергәләп диде. Менә шулай. Моңа бит бала да гаепле түгел, Фәридә дә гаепле түгел. Менә безнең теге шаталаклык иркешләрнең ни бит инде ул теге уйламаенча эш итү, эмоцияга бирелү дип уйлайм инде үземчә. Артист халкын бигрәк тә иратларны тиз гашык булучан диләр. Чөнки алар чынлап та иҗади кешеләр, алар һәрвакыт ничектер шундый икенче планетадан килгән кешеләр дип тә аларны күпләр әйтәләр. Сез еш гашык булып яши торган кеше рәтенә кертәсезме үзегезне?
Мин гашык булам, матурлыкка гашык булам мин. Менә матурлык мине үзенә тарта, әсир итә. Мин онытылам, дөньямны онытам инде матурлыкка. Ну, матурлыкның ние чыганагы инде дөресе әйткәндә матурлык ул хатын-кыз. Чөнки хатын-кыз шул тиклемне теге ничкә иттереп яраткан, ничкә күңелле, менә русча әйткәндә шул тиклем изящный итеп яраткан Ходай Тәгалә. Аңа гашык булмаенча, ну булмый алай. Менә иҗат кешесе, артист кеше бигрәк тә менә мин үзем, ну төрле артистлар була инде ул. Төрле артистлар була, төрлечә караш, һәрбер кешенең битенә. Менә минем шушы матур затларга инде карашым бик мин аларга табынып яшәйм дигән мине аңлатасым килә. Дуслар, Фидан абыйның улы Азамат Гафаров инде бу концертны оештыруда үзенең бик зур ролен үтәде. Аның бүген вакыты да юктыр инде сөйләшергә. Алайда без аны янына килеп кәйфләрен генә булса да белеп китәгәл. Хәерле кичләр сезгә, Азамат абый. Сенс. Бик тыңгана калып, нәрсә турында уйланасыз? Әллә бик борчыласызмы? Йә. Мин белүемчә бит инде бу концертны, бу тамашаны оештыруда сез бик күп көч салдыгыз. Гомумән нинди авырлыклар белән очрашырга туры килде бу тамашаны әзерләгән вакытта? Авырлыклар булмаса кыен булыр иде. Шуның өчен авырлыклар булырга тиеш һәр вакытта да. Дулкынлану һәр вакытта да булырга тиеш в меру дигән. Дулкынланганда менә сез үзегезне тынычландыру өчен нәрсәләр эшлисез? Шәйшә. Ярый. Азамат абый, менә әйтеп китегез әле, Фидан абый сезнең әтиегез бит инде, әйме? Сез аның кайсы сыйфатларын үзегезгә алдыгыз икән? Белмим, нинди сыйфатлар. Мин ничектер уйлаганда юк, дөрес әйткәндә. Менә Фидан абый әйтеп китте безгә, әйме? Ачыклап китте, менә ничә ел шушы сәхнәдә бар иҗатын халкына бүләк итеп, һаман да иҗат итә, һаман да тамашаларын ясап куеп тора. Сире нәрсәдә дигәч, мин һәр вакыт һәр нәрсәгә позитив карыйм ди. Сез ничек бу тормышта? Позитив карыйсызмы булган хәлләргә? Ну, әлбәттә позитив карарга кирәк һәм минеңчә менә йөзең ачык булырга тиеш һәр вакыт. Шатланырга кирәк бу дөньяда. Нинди генә авырлыклар булмасын, нинди генә кичермәсен дигән. Аларны барыбер аларсыз булмый бу тормышта. Бу тамашага да менә килгәндә мин бик үземне бәхетле тоям, чөнки минең әтием һаман да сәхнәдә, әтием, шуннан Нурия апа, Ирсаева, алар менә әле күптән түгел юбилейларын үткәрделәр. Аллага шөкер, алар безне шатландыра, үзенең яраткан тамашаларын шатландыра. Һәм дә аларга исәнлек, саулык кына телик. Амин, шулай булсын. Менә Нурия апа дигәннән, әйме, безнең тин сер итеп кенә дип атала тапшыру безнең исеме дә Азамат абый. Нурия апа белән бит инде алар чынлап та бик дус булдылар, бик матур дип иҗат иттеләр һәр вакыт сәхнәдә дә бергә, әйме. Бик күп сүзләр йөрде, алар бергә икән, аларда мәхәббәт тәрбия. Сез бу хәлләрне, сүзләрне ишеткәндә нәрсәләр кичердегез? Сезнең моңа карата нинди карашыгыз ничек булды? Әйбәт караш булды, ничек булсын. Мин бит ир кеше. Әйе, сәхнәдә мәхәббәтләре бик көчле булды, ләкин тормышта алар һәр вакыт дус булдылар. Ярый. Һәм тагы да бит инде менә Фидан абыйның күптән түгел дөньяга бу кызы барырга килде бит инде. Аны да хәзер без беләбез. Моны ничек кабул иттегез? Нормально кабул иттем. Ни өчен? Монда бит бала гаепле түгел. Шуның өчен мин Санираны үземнең сестрымка итеп күрәм. Бүгенге көндә аралашып аңа бер нинди ярдәмнәр күрсәтеп яшисезме? Әлбәттә, ничек. Бала гаепле түгел, бала үсәргә тиеш. Аның матур киләчәге. Мин һәр вакыт менә әйтәм, менә үземнең дә кызларым үсеп килә бит инде. Шуның өчен иң мөһим бәхетле булсыннар. Таза булсыннар. Без аларны һәр вакытта да тотачакбыз әйбәт кенә.
Хөрмәтле дуслар, менә без сезгә файдага атмосферында күрсәтеп китәргә булдык. Менә шулай безнең халкыбыз җыела, чөнки хәзер берничә минуттан Фидан абыйның концерты башланып китә. Бүген инде әйтергә кирәк җомга, 22 март, һәм инде безнең Яшьләр сарае бүген үзенең матур җыр-моңнары белән гөрләп торачак дуслар. Шуның өчен Туган тел телеканалы Сертипканы тапшыру белән һәр даим мин Роза Хәйруллина белән бергә булыгыз дуслар. Матур чәчәк гөлләмәләр тоткансыз кемгә бүләк итәргә дип алып килдегез? Фиданга Гафаровка, әлбиттә. Фидан абыйның кайсы җырын аеруча яратасыз? Ләйданы актер буларак күбрәк яратасызмы? Мин аны белектән үк яратам. Яшьяктан ук театрларына йөридек, күп театрларына йөридек. Мин аны бик нык яратабыз. Мин аны үзем бик нык яратамын. Мин шуның өчен үзенең Умпогада концертына бардык, әле дә концертына килдек. Фиданны итеп яратабыз. Onlarga uzun ömür dileriz, uzun ömür, бәхет, семья бәхетләре, алда матур көннәрендә матур итеп яшәргә язсын, киләчәк көннәрендә. Шуны теләп калабыз. Электән Фидан Гафаровны телевизордан карый торган, спектакльләрен карый торган. Бик яратам мин аны. Менә әле күрдек тә инде. Сразу алып, кассадан йөгереп килдек инде. Бик ошата мин бу җырчы абый булай инде. Малайы белән дә җырлыйлар җырларын. Миңа бик ошай. Фидан абый, без сезне бик нык хөрмәт итәбез. Һәр вакытта да яратып сезнең җырларны тыңлыйбыз. Сезгә рәхмәт, шундый матур иттереп, безне шатландырып, шундый җырлар бүләк иткәнегез өчен рәхмәт зур итәм. Дуслар, амында җыр сүзләре. Язлар турындагы җыр сүзләре монда. Так, все, завязываем. Так, Рассель, надо поставить микрофоны на стойке, на бэке. Дуслар, сәхнәдәге атмосфераны сезгә күрсәтүне дәвам итәбез. Концерт башланыр алдыннан булган атмосфераны дип әйтәм инде. Хәерле кичләр, ничек сезнең хәлләрегез? Әйбәт кенә булай. Бу бит инде безнең кемнәрдер аны хәтта япон тактасы да диләр, клавиша әйбәт. Дөрес итеп ничек әйтелә ул менә музыкаль, профессиональ телдә? Клавишник булам. Әйтегез әле, сез хәзер безгә Фидан абый Гафаровның репертуарыннан сезнең үзегезнең күңелегезгә иң ошаган көйне килеп китегез әле. Бүтін дә яраткан гомер агышлары көе булды, шулай бит. Яхшы булды. Фидан абый, сезнең өчен нинди хезмәттәш, ул нинди кеше ул? Ул минем өчен иң шәхес зур артист була инде. Хәерле кич, Илшат. Роза, сәлам. Ничек хәлләрегез? Безнекеләр яхшы, синекләр ничек? Син инде һәр вакыттагыча Уфада бер концерт булса, Ишат Валиев, ул иртәнге сәгать 10-нан килә, шушында репетицияларын башлый. Әле дә менә репетициyaдан килгән вакытыңны без электр алдык дуслар тиз генә. Без бит теге совет чорыннан калган кешеләр, теге алдан килеп утыра торган, алдан килеп көтә торган. Әлбәттә сәхнәдә, тем более Фидан абый үзе чакыргачтан Уфага иң беренче булып килеп җитте. Әйе, менә Фидан абыйның концертларында сине гомумән бердә күрергә туры килмәде. Моңа тиклем кушаннан сезнең дуслык башланды, ни өчен ул сине чакырды икән? Менә үткән концерт сезонында без бераз Фидан абый белән Татарстан сәхнәсендә бергә эшләп алырга миңа шундый бәхет татыды. Әлбәттә, андый легендар шәхес белән аның белән бер заманда яшәү һәм тагын да сәхнәдә бергә чыгыш ясау минем өчен зур дәрәҗә. Ул чыннан да исә легенда, бик зур шәхес. Бергәләшеп сәхнәдә иҗат итәргә туры килде, җырларга туры
туры килде һәм инде ул менә шушы концертына мине дә чакырды. Мин рәхәтләнеп ризалаштым әлбәттә. Менә Татарстанда концертлар турында Илшат, аның исеме дә бит әле бик үзенчәлекле. Ничек әле ул хатын-кыз турында? Әйе, бу инде шагыйрә Ләйлә Дәүләтованың проекты иде. Ул тәкъдим итте. Бераз шулай менә концертлар белән йөреп карыйк әле дик. Без инде менә район. Ничек хатынны тотып булмыймы? Ничек әле аның исеме? Инде иҗади кеше Ләйлә шагыйрә кеше бит инде шуңа күрә уйлап тапкан шундый проект. Аның инде төп исеме хатын-кызны ничек кулда тотырга, ни өчен шулай әйтелгән, гаилә мөнәсәбәтләре турында, ир белән хатын арасында булган мөнәсәбәтләр, бер-береңә тугрылык турында, иман турында, гомумән шундый юмор белән бәйле, тик шулай да бик тәрбияви концерт булды, ул тамаша булды. Фидан абый әлбәттә үзенең профессиональ нин кертте, эшен кертте. Ул булгач безгә сәхнәдә эшләргә тагын да җайлырак, тагын да рәхәтрәк булды. Димәк, Фидан абыйга инде хәзер фәлән яшь булуына карамастан, Илшат, синең уеңча ул әле тамашачыларны җыя ала һәм киләчәктә дә аның тамашаларны яратып кидерләр дигән фикер бармы синдә? Әлбәттә, инде бүгенге көндә тамаша гомумән сәхнә нык үзгәрде. Кызганычка каршы аңламаучылар күбрәк аңлаучыга караганда. Тик шулай да без менә Фидан абый кебек зур шәхесләр белән бергә сәхнәдә иҗат итү, шул вакытта аңлыйсың аларның нинди югары дәрәҗәдә икәнен, аның һәрбер чыгышын инде без сәхнә артыннан күзәтеп торалар. Аның менә сәхнәдә бер үзе залны ничек тотуы, ничек кеше белән аралашуы, ул өчен зур хәрефтән мастер үзенең эшенең. Бүгенге көндә андый зур дәрәҗәдәге артистлар кызганычка каршы бик сирәк, юк диярлек дәрәҗәдә. Күбрәк теге ялтыравыклы, шундый әйбер генә безнең сәхнәдә күбрәк. Шуңа күрә элекке менә шундый мастерларыбызны, чын артистларыбызны онытмасыннар иде. Аның өстендә эшләсеннәр иде шул юнәлештә, аларны танытырга, оныттырмаска яшьләребезгә сәхнәгә монча ләүкәсенә кебек түгел, бераз югарырак, рухи яктан да, төрле яктан югарырак әйбергә караган кебек карарга өйрәтсәләр иде. Гомумән тамашачыны да, артистларны да. Дуслар, әйдәгез әле без сезгә хәзер Фидан абыйның сәхнәгә чыгу мизгелләрен күрсәтеп китик әле. Башкортстан, туган илем минең. Артистлар арасында шын дуслык бармы? Сәхнәдә дуслык бармы? Сәхнәдә, менә сәхнәдә, менә ничек аңлатырга инде. Менә мин Нурия Ерсаева белән уйнаганда бигрәк тә тапшырылган хаттар спектакль, ул минем беренче спектакльләрнең берсе. Безнең кайбер сәхнәләр чыкмый иде. Чыкмый, ни өчен дигәндә, Рифкат Исрафилов әйтә торганы, яратмыйсыз, бер-берегезне яратырга кирәк, яратмаенча чыкмай мәхәббәт сәхнәдә. Шуннан инде Нурия Ерсаева ирдә, минем катыным бар, балалар бар бит инде. Менә ярату ул ничек сәхнәдә Нурия гына түгел, башка минем ниләр партнершлар белән уйнаганда мин хатынымны Фәридәне бик нык яраткач, яратып өйләнгәч, бер яшьтән үк кавыштык бит инде. Мин ул вакытта күз алдына только Фәридәне китерәдер. Шул вакытта гына теге дөрес импульслар туа миндә. Шул вакытта гына мин образга керәм. Шул вакытта гына мин яратам дип әйткән сүзләрне дә чын иттереп әйтәм. Шул вакытта гына. Булай ясалмай итеп әйтеп халыкны ышандырып булмай, үзегез беләсез. Халык аны шундук сизеп ала, кылан артистның кыланганын. Менә Фидан абый, алай да театр тормышына әйләнеп кайтсак, үзегезнең менә иң яратып башкарган ролегез кайсы спектакль? Bütün рольләрендә туганым яратып башкардым. Менә шул тиклем яратып уйнайм мин рольләрне. Мин рольләрне уйнар алдыннан, образга керер алдыннан 15 минут беркем белән дә сөйләшмәенчә утырам сәхнәнең артында, караңгы бер пишмакны табып, шунда утырам башланганчы. Шуннан соң сәхнәгә чыгып китәм. Мин bütün рольләрне яратам. Хатта менә Мирзакитовның Күпер дигән спектаклен куйдык бер мәлне. Мин анда Разанны уйнадым. Хулиган, төрмәдән кайткан малай, Күперне җимерә торган менә шундый хулиган. Шул тиклем мин аны менә шуны да кире образ, шуны да яратып уйнадым. Халык мин чыгып уйнаганда халык мәккәпән китеп миңа кул чабадыр. Бигрәк тә бит мин мелодрамалар әйтәм.
мелодрама, комедиялар, трагедиялар. Но мелодраманы ойнауы бек қиын. Әр артист ойнай алмай. Мелодрамада қышқырға ярамай бірден. Онда гіл ешәрге керек. Онда гіл іштен сыздарға керек. Оны аңлатып бітіріп көне алмай. Өзіңіз міне нешік ойлайсыз Фидан абай? Не үшін сізні халық шул тиклемдік ярата екен? Міне шушы айтып кеткен шын барлық шын біздің хислер белән уйнауымы нешік? Не, мені бүтін халықтандық ярата деп ойлайсыз міне. Именно сіз бит біздің үшін легендар шәхес, сіз бит күпләрен яраткан актер әжәшесі. Легендар Фидан дип кенә әйтәләр. Артистлар, менә Ульянов, Товстоногов, һәм башкалар, Ефрослар ниләр, Мәскәү ниләре, шундай теге гылыба артистлары, сез уйлайсыз, бүтән кешеләр аларны ярата дип беләсезме? Ульяновларны. Күпләр ярата ди. Күпләр, вот күпләр. Бар позитивны қараған нелер, яратқан нелер, нелер тамашашылар, бар негативны қараған тамашашылар. Ул шулай буларга тиеште, чөнки бу сәнгать. Сәнгатькә диагноз куеп булмай. Әйбәт уйнам ул, ама уйнайм. Мине ни өчен яраталар? Мин кешелеклек ягыннан да, кеше буларак та әйбәт. Менә шу кешелеклек минем табигать сәхнәгә чыга. Сәхнәгә чыккач, олар мөкипән китеп яратып карыйлар инде. Эх, кыздар, без һаман шәп, без һаман яшь. Higeder uzza indi Mattur tatlı düş bulab Biz haman yer Biz haman şer Yürü biz yegit bulab Biz haman yer Biz haman şer Yürü biz yegit Дуслар, гримеркада ни хәлләр бар икән, шуны да күрсәтеп китик әле сезгә. Ага, монда инде. Гадәттәгечә бөтен кеше телефонда инде, дуслар, менә телефонга. Социаль челтәрләргә нәрсәдер салалар, төшерәләр. Кызлар, хәерле кичләр. Кичләр, һаумыгыз. Һаумыгыз. Айгөл, нишләп әле арып киттеңме? Сине утырган килеш күрү концерт барышында бөтенләй мәзәк. Хәзер бит элекне бит ул концертлар вакытында йөгереп йөрисең, чабасың, йөгерәсең, потому что дулкынланасың. Хәзер менә үзең әйтәсең бит Фидан абыйның 10 еллык элек концертын мин алып барганмын икән. Хәзер инде тәҗрибә белән тынышланасың бит инде тәҗрибә белән. Беләсең, концерт бара, кем артыннан кем икән, микрофон кулда, папка кулда. Всё, русча әйткәндә, всё под контролем. Всё нормально. Менә беренче тапкыр син аның концертын алып барган хәтерлисең гомумән, нинди хисләр кичерәсең менә сиңа? Фидан абый шалтыратып әйтте, Айгөл, син минем концертны алып бар дип. Ничек кабул иттең бу тәкъдимне? Хәтерлим мин, ничек, ну, мин бит актриса. Фидан Сафа улының миңа шалтырату ул уже ниндидер дәрәҗә, аның миңа минем телефонны табып шалтырату һәм мине чакырды ул үзенең концертына. Biz Фидан белән без нинди генә шәһәрләр үтмәдек. Казан, Мәскәү, Санкт-Петербурглар һәм бөтен Русияны үтеп чыктык мин ул заманнарда. Һәм аның дәрәҗәсе, аның исеме, аның бөеклеге янында мин шундый бер калтырап кына торган чәчкә тажы кебек кенә идем. Хәзер инде әлбәттә без аның белән ничә ел бергә эшлибез. Мин яшерне мин Фидан Сафалына син дип дәшәм, чөнки ул минем иң якын кешеләремнең берсе кебек. Шуңа күрә һәм без син дип дәшәшә, без аның теге яшьләрчә әйткәндә безнең уртак приколларыбыз бар, үзебезнең шундый ниндидер бер уйнап сөйләшкән сүзләребез бар. Аны без генә беләбез, икебез генә аңлыйбыз. Бер-беребезне мактыйбыз, бер-беребезне тиргибез хәтта. Менә Фидан абый син шул вакытта шулай менә дөрес әйтмәдең, дөрес эшләмәдең концертта дип әйтергә хәтта минем хәзер хакым бар. Һәм әлбәттә бу минем өчен зур дәрәҗә, ул минем сүзләремне тыңлый. Әлбәттә, әлегә кадәр 10 ел эчендә мин аны тыңлаган булсам, хәзер ул да минем сүзләремә колак сала. Менә бер-ике тәнкыйть сүзен искә алсак, Айгөл, ул син нәрсә дип тәнкыйтьләгән? Нинди киңәшләр биргән?
Ул миңа әйтте, ашыгып сөйләмә, сөйләмеңнең тәмен бел, тәмләп сөйлә. Син бит сәхнәгә 4 сәгатькә генә чыгасың. Менә шушында тәмен белеп калды дип әйткән иде. Һәм әлбәттә мин менә шушыларга хәзер колак салып, матур итеп кенә ул бит төрле концерт була, солянка булса башка төрле сөйлисең. Инде ул Фидан Гафаров концертында син алып баручы буларак та бүтән стильдә эшлисең, әлбәттә. Ашыкмыйчы, дулкынланмыйчы. Аннан соң бит аның турында сөйләргә сүз дә күп. Аның турында бит көннәр буена сөйләп була. Чын күңелдән шушы матур сәхнәләрдән торып, Сәлам Уфа һәм Уфабыз, баш калабыз кунаклары дип сәламлибез. Кайнар хисләребез, җырларыбыз, моңнарыбыз әлбәттә бүген сезнең өчен, дуслар. Бу бүгенге концертның алып баручысы Лилия Исхакова, хәерле кичәләр сезгә. Хәерле кичәләр, хәерле кичәләр. Карап торам да бигрәк теге Барби күлмәкләре кебек, күлмәк тиктергән атларга да авыр бугай. Сәхнәдә ничек йөрисез сез бу күлмәк белән? Мин матур күлдәкләрне киергә өйрәнгәнмен. Чөнки тамашачыларыбыз матур алып баручыларны матур күлдәкләр хәйле күрһә, үзе бер бәхет. Ярый, Лилия, сер итеп кенә әйтегез, әле мин ишеткәнем, сез 6 тапкыр пластик операция ясаткансыз битегезгә дип. Җиденчесенә әзерме инде? Мин 5 тапкыр пластик операция эшләттем. Әле 6-сына җыенасызмы? 6-сына җыенам. Картайгас. Бүген концертны сез Айгөл Габдуллина алып барасыз. Сезнең гомумән Айгөл белән бер сәхнәдә эшләгәнегез булган идеме? Айгөл белән эшләгәнебез бар, бу 3-нче тапкыр, наверное, очрашабыз. Бик тә матур, Айгөл белән эшләү еңел. Айгөл рәхәт. Ярый, Айгөлне бу икән без беләбез. Фидан абый ничексең сезнең өчен? Фидан абый, ни өчен ул сезне чакырды алып барырга? Фидан абый мине дөресен әйткәндә, мин Фидан абыйга бәләкәй сактан гашык идем. Бына инде мин мәҗлесләр алып барам. Төрлесе мәҗлесләр. Һәм бер мәҗлестә ул мине күреп калдыла. Лилия, гашык булды. Кайсан булдымы? Юк, гашык булды. Сезне күреп калды да һәм сез гашык булды. Гашык булды да сакырды. Лилия, әйдә минең концертларга кил дине. Мин ярар динем. Һәм сезнең шулай мәхәббәт башландымы? Мәхәббәт, мәңгелек мәхәббәт. Фидан абый, без сезне яратабыз. Безнең теге йөрәкләр матур килеп чыктымы? Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда күп тамашачыларның яраткан композиторы Рашитов Урал Камил улы. Хәерле кичәләр сезгә. Хәерле кич, дуслар. Менә мин күзәтеп киләм дә, Урал Камил улы, сез Фидан абыйның иҗат кичәләрендә еш кына чыгышлар ясыйсыз. Сезне нәрсә бәйли? Иҗади мөнәсәбәтләрме? Сез аның белән дусмы? Сөйләп китегез әле сезнең арада булган мөнәсәбәтләр турында. Соңгы елларда без аның белән бик якын дусларбыз. Аңарчы инде мин бәлки чакта ук теге 1-нче, 2-нче, 3-нче класстан ук башлап безнең әнияти поколениялары бит инде бөтенесе шул хәтле театрга, сәнгатькә бирелеп яшәгән кешеләр бит инде. Именно шундый тәрбия алдым бит инде. Элек черно-белый телевизор бит инде. Алар төзелешеп спектакль карыйлар да. Без идәндә утырабыз, яңа йөгереп кергән балалар. Шунда әнияти менә күз алдына китерсә әйтсәләр, менә бу бала авыл баласы. Үскәч Фидан Сафичка дуэтлар, яңа көйләр, популяр җырлар язачак дип. Әле менә алар китеп барды, бик иртә китеп бардылар инде әниемәтием. Яңадан шуларны менә терелтеп бастырсаң, шул бүгенге күренешне күрсәләр, аларның уллары кемгә җыр язганын, яңадан ятып үләләр, йөрәкләре ярылып, бәхеттән, шатлыктан дип уйлыйм. Мин бик бәхетле кешемен шул хәтле. Ул бит әле үзе бит аңлап бетмәмдер. Насколько ул зур бәхет, чтоб безнең халкыбызның байлыгы, шундый Фидан Гафаров, мине кул башына кулын салып куеп, фотога төшәбез бергә, ул безгә килеп. Югалып та калдым, шул хәтле дулкынланам. Фидан Гафаров инде. Мин нык бәхетлемен. Нинди теләкләр җиткерәсегез килә бүгенге аның шушындай матур тамашасында? Теләкләре Фидан Сафич бик бәхетле кеше. Аның бүгенге көндә нәрсә, нинди теләсәң дә виш бар. Булсын гына, булсын, озак булсын безнең белән Фидан Сафич, шундый гына теләк. Шәп сезнең кәефләр, күреп торам Азамат абый, ничә җыр башкарасыз бүген концертта?
театр актерлары шулай жестлар, мимикалар белән күрсәтергә сөйләшергә өйрәнгәннәр инде. Бу күп дигән сүздер инде. Ярый. Сезгә 600 бик килешә. Азаматка улыгызга кагылышы бер генә сорау. Азаматта сез менә үзегезнең кайсы якларыгызны күрәсез? Бөтен яклап та күрәм. Ул хатта миңа караганда сәхнәдә ул кирәгрәктер дә ул менә бу 21-нче булат. Сәхнәдә кирәгрәктер, чөнки аның потенциальный возможностьлары артист буларак, акыллы буларак бик күп, югары. Арыс бию төркеме, сәламнар. Менә бу дуслар әйтергә кирәк, һәрбер концертта Арыс бию төркеме үзләренең чыгышлары белән халыкка матур дәртле энергетика бүләк итәләр. Хәерле кичләр. Сезнең әле хәлләрегез бармы сөйләшергә? Әлбәттә, яхшы хәлдәр, күңелле. Нинди бию башкардыгыз сез? Башкорт биюын тапшырдык. Чөнки бүген Фидан Гафаровның шундай юбилей кисәһе. Чөнки безнең Башкортстанда менә 7 еллык республикага арнап шундай дур танлыклы концерт бүген. Шуңа күрә без үзебезнең башкорт халык биюләрен күрәтергә килдек инде. Фидан агай, хезво! Aman yaratam, aman Ничек сөйләшәбез, Ишат, ничек хәлләр? Уфа сине сагынган тамашачыларның алкышлавы буенча? Рәхмәт, бераз гына теге салкын тигән булса да, тамашачылар җылыттылар, тамакны да Аллага шөкер җырлап чыгып булды. Курыккан идем, җырлап булмас дип. Рәхмәт, чакырган өчен. Ишат турында бер-ике сүз әйтегез. Ишат турында. Безнең Ярмәкәй егете бит инде. Фидан абый миндә Ярмәкәйнеке. Шулаймы? Не күренеп тора. Матур кешеләр шул яктан инде ул. Не өметле, бик өметле. Безнең менән бер йөрнек әле күптән түгел. Казан, Татарстанның зур калаларында булдык, районнарында булдык. Халык бик матур кабул итә, ярата. Халыктың күңеленә инеп калу йыр менән. Ул бик кыен. Бүгенге көндә йырсылар күп. Безнең Илшат бер генә. Рәхмәт Фидан абый. Сезнең белән бергә сәхнәдә булу үзе бер дәрәҗә. Рәхмәт. Исәнмесез, хәерле кичләр сезгә? Хәерле кичләр. Сәхнә артында менә шулай качып-посып кына сез инде шул Instagram челтәренә төшереп маташасыздыр инде. Фидан абыйга кем буласыз сез? Мин инде Фидан абыйның командасында Зөлфирә Сынагатуллина. Без Фидан абыйның сәнгатен, иҗатын яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Һәм ул безнең Башкортстаныбызның легендар шәхесе. Нинди сыйфатлары аеруча ошый сезгә Фидан абыйда? Ул шул кадәр уңган, тырыш, һәр җиренә җиткереп эшләгән шәхес һәм бу җырчы өчен, артист өчен һәм әлбәттә шундый зур шәхес өчен иң мөһим сыйфатлар дип уйлыйм. İyeleşken bir buludu Sarı kanatların buluha Durma tinem birinin ol Keyifleriniz nişek bugün? Bugün keyifler benim ayrılsa hayvet birincisinden bugün Yuma Müslümanlar için Şundan ikincisinden buna Fidan ağaydan, Fidan Saviç'ten konserti var habitinde bu konsert uyuşturup verdi. Молодец Respublika gününe ayırıp arnap. Şundan teatrlar katnaşa buna Feyzi Gaskərov ansambli bizning sənət əhilləri katnaşu şu konsertdə heybət. Менә холкыгызда сезнең нинди охшашлыклар бар Фидан абый белән? Biz ikimiz de моң яратабыз. Моң яратабыз һәм моңды күп вакыт аң менән түгел, йөрәк менән тыңларга тырышабыз. Бу безнең охшашлык. Сез менә иҗаттан башка буш вакытларыгызны бер-берегезгә кунакларга йөришеп шундый мөнәсәбәтләр бармы сезнең арада? Аллага шөкер. Аллага шөкер бар. Бuna мин һаман да урлаша алмай йөрим. Фәрида апайдың шигырьләрен урларга ине. Оның шул тиклем матур шигырьләре бар. Күңелгә тия торган, күңелгә якын шигырьләре бар. Шуның Фәрида апайдың шигырен урлап йыр язырга ине.
Fidan абый менә сезгә холкының кайсы ягы белән аеручан ошый? Ул бик кирәк икеләнә. Ул кыю, эшкә кыю тотына. Шуннан шулук мәлдә ул үзенең күңелен искәлек белән әлбит аерыла. Без бит инде яшь сакта бигрәк тә бергә бер грем бүлмәһендә озак кына ултырдык. Бернисә 5-6 елдан артыграк ултырдык шикелле бер грем бүлмәһендә без бер-беребезне күз караштан аңлайбыз. Шуңа күрә безгә сәхнәлә алдан репетировать итеп торырга кирәкме? Без кайбер нәмәләрдә һөйләшеп кенә китәбез. Сәхнәгә сыккас эшләрбез. Чөнки сәхнәлә бер-беребезне аңлайбыз. Бер-беребезгә ничектер мөнәсәбәт икенчесе якынрак. Ул Фидан Гафаров булган өчен түгел. Кеше буларак ул үзе шундай кеше. Кеше буларак уның әлбиттә төрле ягы бар. Уның кырыс яктары бар. Уның ягымлы яктары бар. Ул кешегә ярдәмсыл ягы бар. Кеше буларак ул бик күп кырлы кеше. Әмма йөрәгендә уның кешелеклелек ята уның йөрәгендә. Буна шуны минең өчен иң кадерле буна шу. Чөнки гаиләһе менән шундай популярлык булып та, шундай популяр гаиләһе менән бергә калу, гаиләһен үстерү, гаиләһендәге булган авырлыктарды, хатта кайгыларды кисергәндән һуң да һаман да аяк өстендә калу. Бу ысын ирдәр эше һәм әйткәндәй, безнең мусулман дине кушкан эшләрдә ул эшләне. Сәламәтлек телим. Озын матур гомерләр телим. Рәхмәт зур итеп концерт өчен. Fidan Савич нинди жырласа да без аны мәңге яратабыз. Ул үзенең таланты белән безгә яшәргә көч бирә, матурлык бирә. Безнең тамашачыларыбызга әйтер теләкләрегез Фидан абый. Тамашачыларга әйтер теләкләрем. Менә мин бөек исемнәр алдым. Мин шундый зур дәрәҗәләргә күтәрелдем. Биеклекләргә күтәрелдем. Мин барысына да үземнең яраткан тамашачыларыма бурычлымын. Ни өчен дигәндә, алар үзләренең кул чабулары белән, үзләренең шул яратулары белән, үзләренең әйтелгән ниләре тәнкыйтьләре белән хатта газетларда язган теге мактау сүзләре белән, тәнкыйть сүзләре белән мине шул тиклем зур күтәрделәр, халыкым күтәрде мине. Мин үзем генә эшләп, әгәр дә халыкым мине яратмаса, халыкым мине кабул итмәсә, минем эшемне кабул итмәсә, мин бу тиклем күп дәрәҗәләргә нитмәс идем, дәрәҗәләргә үрләмәс идем, дәрәҗәле булмас идем. Шуңа үзебезнең халыкыбызга, мөселман халыкларыбызның һәммәсенә гаилә бәхетләре, саулык, сәламәтлек, алдагы эшләрендә уңышлар, дөньяда иң әйбәт кешеләргә генә теләнгән теләкләрне теләр идем. Исән булсын үзебезнең тамашачыларыбыз. Башкортстан, Татарстан, Русия Федерациясының халык артисты, легендабыз Фидан Гафаров! Пәрдәләр ябылды, димәк бүгенгә сер итеп кенә тапшыру үзенең чыгарылышын тамамлады, дуслар. Легендар җырчыбыз, халкыбызның горурлыгы, Рәсәйнең, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Фидан Гафаров бүген үзенең яраткан тамашачыларына матур моңнарын бүләк итте. Бу тамаша һәммәгезнең күңелләрендә матур позитив хисләр калдыргандыр, дуслар. Мин инде Роза Хайруллина тапшырма әзерләп алып баручы сезне киләсе чыгарышларымда түземсезлек белән көтеп калам. Дуслар, һәммәгезнең гаиләләренә иминлек, мәхәббәт һәм бары тик күтәренке кайф телим. Пока-пока.